Суд залына иң беренче итеп гаепләнүче Максим Вандышевны алып килделәр. Аны ярты ел элек сагастан алганнар иде. Ул куркыныч юл һәлакәте китереп чыгаруда гаепләнә. Менә ул кадрлар. Кичке 7 ярты тирәсендә ир белән хатын җәяүлеләр юлы аша чыгып бара. Тик чыгып җитә алмыйлар, машина бәрдереп китә. Тизлекне 2 тапкыр диярлек арттырган Ford машинасы руле артында Максим Вандышев була. Суд утырышына аның туганнары һәм һәлак булган Поповлар гаиләсенең якыннары килгән иде. Ятим балаларны әниләренең апасы үз гаиләсенә алгандыгын хәбәр иттеләр. Үзебез исән вакытта, Алла бирсә, бер-берсенә иптәш булып, үземнең 3 бала белән бергә иншаллах үсеп кеше ясарбыз. Зарар күрүчеләр 5 кеше, һәлак булучы хатынның әнисе, 2 апасы һәм ятим калган балалар. Олысына 16, кечесенә 9 яшь. Аларны аякка бастыру өчен гаепләнүчедән алар бер тапкыр 2 миллион сум компенсация сорый. Өлешчә компенсацияны 5 миллион сум дип бәялиләр. Моннан тыш һәр балага 18 яшькә җиткәнче ай саен 10 мең сум түләргә диләр. Максим Вандышев моңа каршы килмәде, гаебен таныды. Вину свою признаете в каком объеме? В полном объеме. Хочу попросить прощения родственников. Простите меня, пожалуйста. Максим Вандышевка 50 яшь, 16 һәм 9 яшьлек 2 баласы бар. Һәлакәт көнне экспертиза аның канында алкоголь булуын раслый. Ул үзе ул көнне бөтенләй эчмәдем. Һәлакәткә кадәр 14 сәгать алдан төнлә шәраб һәм 100 грамм аракы эчтем дип белдерде. Гаебе расланган очракта аны кимендә 8 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Хөкемдар аннан сораган миллионнарны ничек түләячәге белән кызыксынды. Мне же решение нужно будет принимать, понимаете, выносить приговоры. В части иска какой-то нужно принять решение. Это на усмотрение суда сколько присутствует? Мне ваша позиция нужна, на усмотрение суда я приму решение. Мне позиция однозначно, выскажите, пожалуйста. Накоплений у меня нет. Единственное, что я сейчас могу, после приговора... И с размером иска вы согласны? Согласен. Бүген суд бар якында тыңлады. Дәүләт гаепләүчесе материалларны тикшерү өчен өстәмә вакыт сорады. Хөкем карарын игълан итүне кичектерделәр. Киләсе утырыш 7 июньдә булачак. Суд барышы турында бер сүз дә әйтә алмыйм. Дөрес карарга килер дигән фикердә калабыз, ышанып калабыз. Бу куркыныч юл һәлакәте Тецевский урамында менә шушы урында килеп чыккан иде. Ярты ел вакыт үткән, әмма иминлек өчен бернинди өстәмә чаралар да күрелмәгән. Монда көндез дә машиналар күп йөри. Светофор кирәкте якын тирәдә яшәүчеләр. Янәшәдәге вертолет заводы эшчеләре аны сорап хатлар да юллаган булган. Игътибар итсеннәр өчен тагын күпме кеше гомере өзелергә тиештер, билгесез. Фәризә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы.